Редакцияға елген сиратта хат юлдары Күмертау қалағында көнетусі Гәүһәр Кинеғалиғызы Ишкинина Ғаббәсовға юллана. Кыздары Эльвира менән Айгөл кадерле кешеләрне арнап тәбрикләү хатын шигырь юлдарына алган. Киргәде районының Кинябай авылында әсәй туган ак кардарды бейтеп яңа елда. Гәүһәр булган исеме гаиләдә иң өлкәне, 7 бала арасында иң кыю, иң көслеһе. Тормыш елдәре генә ыңгай итеп тормаган 31 генә яшендә әсәйбез тул калган. Бүләк иткән 2 кызга якты кояш гомерде. Ел ямгырдан курсалап, һөйеп кенә үстерде. Ияндәрен һөя хәзер безне һөйгән кулдарын, Күмертауда гомер итә емертеп дөньяларын. Әсәй бүген гомереңдең матур сагы, ак сагы, 70-ңә аяк баттың, яшә 100-гә сатагы. Ак кыштарда тауганһың күңелең ак булганга, ак бәхеттәргә төренеп, яшә килер елдарда. Сәстәрендә салдар түгел, ак кар яуган юл гына. Картлыгыңдың шатлыгын күреп, юлың булһын уң гына. Һинең кеүек көсле кеше был дөньяла бик кирәк. Яшә әсәй 100-гә тиклем, һин бит безгә бик кирәк. 70 тибәде 70 бары хан гына, һәр көнеңдә ваклап кына, яшә әсәй һау гына дип, теләкләрен yetkерә барлык тугандарыгыз, якындарыгыз исеменнән Күмертау каласында яшәүче кызыгыз Эльвира, кияүгез Фәнис, иянегез Айдар, киленегез Диана, бүләсәгез Исмаил, һәм Өфөнең Нугай касабаһында яшәүче кызыгыз Айгөл, кияүгез Фәнур, яньянсәрләрегез Азали, Искәндәр, Инара. Олар һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙа үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Günlerde oytar yıllar hanay, hanay una sәғәт минуттар. Ömürden de udun nider бар хуң, ömürden de kıtka nider бар. Ömür birəv икәү түгел ömür, яшінләрдәй кәрәк яшьләргә. Шул ömürдің қәдірдәрін біліп, яшәргә ләлі яшәргә. Ömür birəv икәү түгел ömür, яшінләрдәй кәрәк яшәргә. Шул ömürдің қәдірдәрін біліп, яшәргә ләлі яшәргә. Bilmeybiz onun kaderlerin, yugurip kenne utip gittavul. Yüdü bizge yayır sırtlar hala, sesi bizge saldar kertavul. Ömür birəv икәү түгел ömür, яшінләрдәй кәрәк яшәргә. Шул ömürдің қәдірдәрін біліп, яшәргә ләлі яшәргә. Ömür birəv икәү түгел ömür, яшінләрдәй кәрәк яшәргә. Шул ömürдің қәдірдәрін біліп, яшәргә ләлі яшәргә. Köylerdin de mıngı bütüp bara, tüflerdin de tüfü yuvala. Nider buldu iken bul ömürge, nider buldu iken dünyaga. Ömür birəv икәү түгел ömür, яшінләрдәй кәрәк яшәргә. Шул ömürдің қәдірдәрін біліп, яшәргә ләлі яшәргә.